Барлык галимнәрне юктан бар итеп тәрбияләп торучы, иксез, шиксез ризыкларны биреп, адәм балаларына миңа шөкер итеп яшәгез. Шөкер итсәгез, миңа каршы килмәсәгез, минем кушканнарымны үтәсәгез, тыйганнарымнан тыелсагыз, арттырып бирермен. Әгәр дә күферлек кылсагыз, зарлансагыз, нигъмәтләрне миңа кайтармасагыз, ягъни Аллаһыныкы дип әйтмәсәгез, ул вакытта газабым катыдыр дип әйтеп кисәтүче Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Таалагә чын күңелләребездән әйткән мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булып торса иде. Сөекле Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәр вакытта ирешеп торсалар иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Мен кана юридул аҗилата ғаҗҗална лаху фиһа ма нашаъу лиман нурид." Әгәр берәү, бер кеше дөньяны яратса, дөньяны теләсә, мин анарга үзе теләгән әйберне ашыктырып бу дөньяда бирермен ди. Ләкин барсына да түгел ди, кемнәргә телим, шунарга бирермен ди. Сумма жагална лаху джаханнам. Инде ахирет көнендә, кыямәттә, анарга джаханнамнан башка бер нәрсә булмас. Яслаха мазмуман мадхура. Ул анда хур булган хәлдә, кимсетелгән хәлдә джаханнамга кирер ди. Демәк, әгәр дә адәм баласы дөньяны тели икән, миңа дөньяда бир дип әйтеп, бу дөнья кыйбатрак дип әйтсә, ишетәбез кайбер кешеләрдән, әле аның монысы кыйбат, дөнья кыйбат әле монда, әле анда әллә бар, әллә юк. Ягъни бу нәрсә бу? Бу күфрлек һәм инде күфрлек кенә түгел, бу кеше инде имансызлыкка чыгып китте дигән сүз. Чөнки бөтенләй шикләнергә ярамый. Ул инде бөтенләй ассызыклап әйтеп куйды, аннан әле берсе дә кайтканы юк, әллә бар анда берәр нәрсә, әллә юк, булса да, була калса да, инде мин андый начар кеше түгел, берәр урынга куярлар әле, берәр яхшы урын табырлар. Коръәндә Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә инде, ул инде күптән әйтелгән сүз. Хәзергесе вакытта әйтелгән сүз генә түгел. Ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Ва ман арада ал-ахирата ва са'a лаха сa'яха фа хуа муъмин." Әгәр бер кеше чын ышанган хәлендә ди, ахиретне теләсә ди, һәм шушы ахирет өчен тырышса, бүтән көчен куеп, менә ди шушы вакытта ди, шушы кешеләрнең кана сa'юһум мәшкура, аларның ди шушы ди тырышулары ди мактаулы тырышулардан санала ди. Ни өчен шулай дип әйтә? Фаулайка кана сa'юһум мәшкура. Менә шушындыйларның, аларның дөньялыкта ахирет өчен тырышулары, бу аларның тырышулары мактаулы ди. Нәрсә өчен? Чөнки алар акыл ияләре. Бетә торган өчен түгел, мәңгелек өчен тырышканга күрә. Менә җәмәгать бер дөньялыктан алынган бер кысса, бер патшалык була, королевство. Шундый канун, аларда канун булган. Закон кабул ителгән, патшаны сайлыйлар, ләкин патша бер елдан артык патша булып тора алмый шушы илдә. Бер елдан соң аны төшерәләр, матур иттереп киендерәләр, ислемайлар белән хушландырып, бүтән шәһәр белән саубуллаша әйләнеп чыгып, һәм илтеп куялар бер утрауга. Калган көннәрен шушында яшәп, шушында үләчәк. Патша булган кеше
Закон шушындай. Демек, бұл илде жамағат ел сайын патшаны алыштыралар деген сөз. Yıllar üte cemaat. Bir patşanı şuşula ittirip, bir yıldan soň matur ittirip kiyindireler de ak kiyimlerge İslam aylar bilen hoşlandırıp, şäherine eýlendirip, patşa bik katı koygira, hazırany iltip koyalar bir utrauga. Patşany kaldıralar hem cemaat koytkan vakitda suda cemaat su yolu bilen koytalar bitinde hem bir yigit suda yüze, bir takta kisegine yabışkanda kıçkara kıtkarıgız deyip. Bunu tutup çıkaralar. Biz seni kıtkarabız, konak itemiz. Eyde sen bizning patşabız bulurga tiyiş deyip eyteler. Bir yılga şartını eyteler. Lekin bir yıldan soň seni şuşu utrauga iltip koyalar. Bir yıl boyu mının kolunda vlast, bütünüsü buysuna, rahat, nerse tili şuna şey, nerse tili şunu kiye, koya tili şuşunda vara. Bu kişide cemaat vlast kolunda. Rizalaşa, şunu bile tırıp, ahırgı günleri şuşu utrauda üteşegin bilip, korkmayça şuşunlarga rizalaşa. 3 gün uzgandan soň patşalığına tahtke otura, patşa, başında taç, bütün mümkinçilikler var. Meni alıp barıp keli gizeli şul utrauga dey. Soldatlarına ayte, bara yırtqıç hayvanlar geri şuşunda, şuşu urmanda. Utrauның tiresi kuyu urman, jungli. Yırtqıç hayvanlar, yaşau mümkin tügel. Küre şuşunda ilikkigi yaşagan, hüküm itken patşalarının siyekleri yata, skeletleri yata. Boldu hem bildi, mında yaşap bolmay eken. Kiri qayta, özünün soldatların jiyada, yakınların, en küçlü kişilerini tabıgız miňa. Küçlü bir komanda jiya. Şuşu utrauny jemaat yası başlı kişi yeşi alırlık, halge kitirirlik ittirip matur bir bakşa yasarga kuşa şuşuna. Ağaçlar utardırga, iler salırga, yollar salırga, kıyılar kazırga şuşunda. Yani bütün şartların tudırıp, şuşa bir yıl boyu kişilerini, şuşa üzerinin soldatların, şuşa utrauda hizmet ittire, kişi yeşi alırlık ittirip cemaat. Nerse için ezirlene bu? Üzü için ezirli, kileçegen. Bir yıl uzup gite cemaat, lekin bir yılda şuşa baytak iş işlete, hazır soğullaşarga vakit jite. Kiyindireler matur kiyimler, patşanın yüzü açık, yılmaygan, ne içindir? Bütün kişi koygira, çünkü patşa bir geybet bula, bir yakşı hüküm ite, kişiler arasında gadil hüküm ite, bütün kişiler yaratalar. Kişiler koygiralar cemaat. Patşabız kite deyip. Lekin kanun, zakon şuşunday. Matur kiyindiregenler, İslamaylar sırtkenler, şaharını körsetip, eğlendireler, patşağız bile sobullaşığız deyip. Patşanın izinde yılmayu, sırılar. Niksin sen şuşulay şatlanasın? Mına hatlı bütün patşalar koygiralar idi. Yüzleri ne çıkaydı koygiraları? Sen şatlanasın deyip sırağa şuşu kişi ite, şuşu patşa ite. Ilikkigi patşalar dey. Patşalık itken vakitlarında dey. Bütün rahatlıktan faydalanıp, şuşa kıskağına vakit içinde bütün rahatlıktan faydalanalar idi, kileçekleri turunda koygırtmıyorlar idi. Lakin min kileçegim turunda koygırttım dey. Şunun için bu patşalıktan miňa kitip, teginde baru, ezir bulgan urunga baru. Belki tağında yakşaraktır. Elbette. Onda baru miňa korkunç tügel dey. Alıp giteler, kümege utartalar, qarılar, utrau üzgergen cemaat. Onda yollar salıngan, bakçalar utartılgan, şişmeler ağa, kıyılar kazılgan, matur iler salıngan saraylar.
исләре китә җәмәгать шушында алып килгән кешеләрнең шушы манзараны, шушы күренешне күреп. Менә җәмәгать бу кыссадан нәрсә гыйбрәт алабыз? Менә бу патшаның bir ел кешеләр арасында хөкем итүе, рәхәтләнеп шушында яшәүе бу дөнья тормышы, ләкин бик кыска. Ләкин ул калган бөтен гомерен үткәрәчәк утрауда. Шушы утрауны җәмәгать үзгәрткән бөтен көчен куеп. Менә без хәзер җәмәгать яшибез бу дөньяда кунак булып, патша булып, Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләреннән файдаланып, ләкин күп кеше шушы дөньяның байлыгы мәңгелек дип уйлап алдана да ахирәтен оныта. Менә ни өчен бу патша саубуллашкан вакытта шатланган? Галимнәр әйтәләр. Менә бала тугач елап җибәрә. Ул баланы күргәч еласа да бүтәннәр шатланалар. Бала дөньяга килде дип әйтеп. Ләкин җәмәгать кеше үлгән вакытта киресенчә тирә-юньдә бөтен кешеләр елыйлар. Якыннарыбызны югалтабыз, аерылышабыз дип. Галимнәр әйтә, синең шушы вакытта хәлең елмайган, шатланган хәлдә булырга тиеш. Тирә-юньдә бөтенесе еласыннар, ләкин син шатланып китәрлек иттереп яшә. Чөнки син әзерләдең мәңгелегеңне, ахирәтеңне. Менә ни өчен Аллаһ Тәгалә әйтә Исра сүрәсендә бая укылган аятта: "Ва ман арада ал-ахирата ва сага лаха сагияха". Ахирәт көненә ди, ышанып ди, шушыны теләгән кеше ди җәннәтне, һәм анарга бик каты тырышып, көчен куйган кеше ди, аның ди шушы тырышуы ди бик мактаулы ди. Аллаһ Тәгалә әйтә кабатлап: "Алдана күрмәгез шушы матур кыска булган тормышка ди. Һәм шайтан да сезне алды күрмәсен ди. Әл-гомрегез алда дип әйтеп." Менә шушы патша җәмәгать шушы патшалыктан киткән вакытта үзенең урынын белгән, нинди урын икәнлеген. Ул шатланып анда бара. Шуңа күрә җәмәгать без хәзер уйларга тиешлебез. Без үзебезнең барачак урыныбызны нинди рәвештә әзерләдек икән? Нинди урын икән ул җәмәгать? Менә Сулейман ибн Абдул-Малик дигән патша була, халифа. Ул хаҗга килгән. Хаҗда Мәккәдә йөргән вакытта сорый ярдәмчеләреннән: "Монда сахабаларны күргән берәр галим бармы?" ди, табигиннар. Берничә сахабаны күргән кеше бармы? Әйтәләр, бар. Кем ул? Әбу Хазим. Пәйгамбәрне күргән кеше түгел, алар сахабалар. Бу сахабалар көнне күргән кешене сорый. Бар ди, ул Әбу Хазим. Алып килегез әле аны ди, мине хөрмәт белән. Патша каршына алып киләләр. Әбу Хазимнән сорый Сулейман. Җәмәгать гыйлем аласы килә, һәм әйтә: "Миңа ди әйтче ди, ни өчен ди без ди үлемнән куркабыз һәм үлемне яратмыйбыз икән?" Дигәч, Әбу Хазим әйтә: "Нишләп соң сез аны яратырга тиеш? Чөнки үлем җәмәгать ул күчеш. Бер халәттән икенче халәткә күчәбез. Сез ни аны яратырга тиеш? Сез ди дөньягызны төзедегез, ахирәтегезне җимердегез ди." Сулейман җәмәгать ул мөселман, намаз укучы, гыйбадәт кылучы, тарихта ул җәмәгать әйбәт халифалардан санала. Изгеләрдән булмаса да. Сез дөньягызны төзедегез ди, ахирәтегезне җимердегез ди. Сез ди төзелгән урыннан ди җимерек урынга әлбәттә барасыгыз килмәй ди. Менә җәмәгать бу табигинның сүзе. Алар куркып тормаганнар патшадан. Сулейман ибн Абдул-Малик әйткәннәр, чөнки үзе сорады. Һәм әйтә: "Нәрсә булыр икән Аллаһ Тәгалә каршында безне нәрсә көтә ди? Гамәлләреңне тот та Аллаһ Тәгаләнең үлчәвенә сал. Аның китабына сал ди. Коръәнгә. Нинди, кая салыйм, нинди урын? Иннал абрара лафи наим ва иннал фуджара лафи джахим." Аятны укый. Коръәннән. Изгеләр ди, алар
nimet içinde bulurlar. Yavuzlar, Allah'a karşı kilüçüler, onlar cehennemde bulurlar. Koysısında, niçik biliksin di Allah karşısında, nindi urunda bulganыбызны, koyda Allah'ın rahmeti, kimge bulaşak ol dip sıragaş, Süleyman. İnne rahmetallahi qaribun minel muhsinin di. Ayet bilen cevap biregil. Allah Teala'nın rahmeti, Allah Teala'nı kürgen kibik gıybedet kılıp yaşavuçelerge di. Niçik koytırбыз Allah karşına, niçik onun karşısında cevap beribіз, urunыбыз nindi bulur digeç, sen uylap karadı, mene gailesinden yırak kişi, elle koya yırakta yaşı, gailesin sağınıp uçraşu mizgillerin niçik ol kitip tıra, sen eğer de Allah bile uçraşuna şuşulay şatlanıp kitip tırsan de, sen izgilerden de. Uçraşu mizgillerin kütüp tıra yakını bilen. Allah bilen uçraşu mizgillerin eğer sen şatlanıp kütüp tırasın iken sen izgilerden de. Cemaat bu tabiğinin sözü bu cemaat. Eyinde eğer de bir kul Rab hocasından koşsa onu tutup alıp hocasına kiri koytargan vakittadı. Ol kul nişik korka? Bızık bende bolsan sen şulay korkaşaksın de. Hoca yanına tutup koytaralar, koçkan beyt ol, onu hazır cazalıylar koçkan için. Küp mekişi cemaat dünyada Allah'tan koçup iri, gıybet etsiz. Şuna göre şu sözlerini işitkenden soň Süleyman ibn Abdülmelik yılap jibere, bikkatı. Üksep yılı, cemaat göresiz, aların içe gittirip vagazlengenler vagazlardan. Hemine ahiret gününde kişiler özlerinin gamellerin kürgen vakitlarında izgi gamel kılışılar da gamellerin kürüp bik az dip uylap hasretlenecekler. Hatta Allah Teala'nın yolunda bulgan bulsalar da, gıybedette bulgan bulsalar da cemaat, olar ükinecekler. Allah Teala bu günni eyte, yevmut ta'abun de. Üzlerinin aldanganların bile turgan gün dip eyte. Niçik gine cemaat, yaxşı izgi gamel kılsan da, bik küp, Rusça etkende upущениялар, boşka vakit uzdurularını iske alıp cemaat ükeneceksin iken. Şoň göre bu dünya ahiretke ezirlene turgan urun ikenligin cemaat biz bildik. Biz onu bilebiz. Lakin qabattan iske düşürsek idi, özübizning köpmedir vakittan soň indi bu dünyada bulmaganыбызny cemaat. Allah subhanahu ve taala her bir şalarыбызga da ahiretimiz için tırışıp, aldыбызга ahiret için dip maksat koyup, şuşu dünyalıkta birgen kıymetli ömürlerimizni özünün rizalığı için uzdurularına nasiplardan kılsa idi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullah ve lekum ve lisairil mu'minin ve estağfiruhu innehu huvel gafurur rahim.